Сөйләгән дигәнем инде сөйләүдән файда юк барыбер. Без җыябыз да, таралабыз. Мин сөйлим 20 минут, 30 минут, мине тыңлап чыга юк. Все, мәчеткә барырга, илә намазы итә, киттек. Давай күп сөйләмәбез. Илә намазы үттик душы. Син примерно әйтәм. Башкасы. Шуңа күрә менә бу туган тел соңгы елларда эшләгән бердән-бер оешма дип әйтәм. Аның хаталары бар. Ул бик янымчан кеше, янмаган кеше, үлгән кеше була инде. Ул эшли, ул ниндидер таба, барыбер үткәрә, акчасын да таба, бирә, жәлләми, менә шундый лидерлар кирәк тә. Инде син бай булып, байган сайын нинең нәрсәсе бирешә, барсы да бирешеп утырсаң, инде анда бер нәрсә дә эшләп булмый, татарны да күтәреп булмый, хөкүмәттә. Хөкүмәт бит каршы түгел бер нәрсәгә дә. Мәктәпне ябарга да каршы түгел ул. Бездә күпме башлангыч мәктәпләрне авыллар бетә дип, балаларны хәзер читкә илтәбез. Башлангыч мәктәпне хөкүмәт карары белән бар. 2 бала, 3 бала булса да башлангыч мәктәп торган урында булырга. Без аларны барыбер ебәрәбез. Хәзер 1-нче класс белем алмыйча калучылар да булырга мөмкин, әгәр күчеп китмәсәләр. Без авылга бармыйбыз. Авыллар бетә инде дип Җәмил Әхмәдуллович әйткәнчә, авыл бетә. Юк, Алла теләсә, авыл бетми. Безнең ипи ашыйсыбыз, май ашыйсыбыз, ягып ипигә ашыйсыбыз килсә, авыл бетмәячәк. Нефт сатып кына, менә мин кичә 1-нче программадан Игорь Чубайс дигән бер ученый тыңладым. Ул әйтә, әгәр нефт сатып кына без бер нәрсә дә эшли алмыйбыз. Шуңа күрә акыллы кешеләр бар. Мәйтәм Чубайс, бу Чубайс дидем дә, бу Игорь Чубайс булып, акыллы кеше булып чыкты. Акыллы сүзләр әйтте менә 1-нче программада. Значит, хөкүмәт каршы түгел, хөкүмәттә акыллы кешеләр бар. Эшләячәк, авыллар сакланачак. Әгәр дә авылны без бетерсәк, без бер мәлне шул үзебезнең җирне сугыш вакытында ипподрумда бәрәңге казып бит бәрәңге үстереп, шуны исән кеше калган, ипподрумда җир бүлеп биргәннәр дә сөйлиләр миңа мондагы халык. Шулай итеп, авылда җир буш ята. Без сермибез дә, печәнендә чапмыйбыз. Менә кичә берәү әйтте, безнең авылда печән сатып кына 2 комнатлы квартира алды шәһәрдә. Печәнне ел буена, җәй буена дитә, чаба, трактор алды и все. Шулай булгач, авыл бар, шуңа күрә съезд кирәкме дигән сүз. Ул ничек инде кеше илгәре менә программа, партияның 20 еллык программа, коммунизм төзергә программасы булган. Ул дөрес булмаган, бездә дөрес программа кабул итмәбез. 5 ел сайын бөтен өлкәне җыеп, татарларны калганнарын инде, үлгәннәрен инде булмый җыеп алар. Үлгән, алар безнең өчен югалган. Ул инде манкурт та түгел даже. Ул бөтенләй, ул аның бөтенләй милләте юганды кешеләрнең. Әле исән кешеләр килеп, программа кабул итеп, безнең өлкәдә менә шушындый профессорлар булса, Чубайслар булса, профессорлар, безне илебезне чыгарырбыз, татарларны да. Хөкүмәт безгә каршы түгел, Аллага шөкер. Сөйләшсәң, ачыгыз, барсында каршы түгел. Менә мин күпме сөйләсәң дә, бердәмлек 4000 янкы тиражыбыз бар, халык бар, эшләргә кеше бетеп бара. Әгәр дә без әзерләмәсәк, бөтенләй татар телен кем укыр да, кем чыгарыр да, кем без анда инде уйларга кирәк. Шуның өчен съезд кирәк. Менә хөкүмәт әйтәбез, бездә чыннан да тагын бетерәм, мин бу хәтле алмыйм инде, мин кайгырмагыз, хәзер бетерәм.
5.000-6.000 buldu indi. Да, вот тагын bir генә минутта менә штук нәрсә эшләргә кирәк. Безгә урыннарда хәзер сез ачканчы хотя бы филиалларын автономиянең филиалларын ачырга регистрациясы булмаса да, безнең әле Камышлыда да юк общественная организация. Анда хөкүмәтнеке бар, давай үзләре эшләсеннәр дибез. Ә бит общественная организация һәр авылда оештырырга, һәр шәһәр районында оештырырга, алар бергә. Шуннан делегатлар ибәреп, җыеп, сөйләшеп эшләргә була. Әгәр татар телен саклыйк, телебезне саклыйк, балаларыбыз татар булсын дигәч эшләп була, эшләсәң. Сабан туйлар, менә бездә оешмалар күбәеп китте дибез. Оешмаларны берләштерү өчен Башкортстанда бит менә тагын да бездәгедән дә кыенрак. Анда әллә ничә татарның да башкортның да әллә ничә оешмалары. Алар хәзер берләшеп bir оешма берләштерүче оештырганнар да аның bir хатынны сайлап куйганнар. Анарга каршы сөйләүче ул хөкүмәт белән эшли инде. Менә фамилиясын белмим. Безгә дә шулай иттереп эшләсен. Bir оешма кирәк. Ул Шакуров эшләсә, Шакуровны әгәр Хатын кирәк, хатын. Да, хатын кызны, акыллы хатыннар да бар. Әгәр гарланып эшләп китсә, гарланып булсын, bir кеше. Менә мин кая барырга да, Канюкаев бик яхшы кеше. Канюкаев барам да, Рәфхат абый, син акыллы кеше, син газет эшен беләсең, бар, бөтенесен мин сиңа доверяю. Шакуровка киләм дә, минем компетенция түгел, потому что минем властем юк. Гарланов әле яшь. Нигә директорга керәм, директор белән дус, ул әйтә, пока минем дә тоже әле полномочияларым юк. Әле без отчетларны да алмадык Халиулловтан. Мин анардан отчет сорыйм. Мәйтәм, кая отчетларыгыз? Ребята, вы, закончим. Секунду. Тагын бетерәм, бер генә сүз әйтәм дә. Авыл турында давай тикәле. Син кайтасыңмы авылга күтәрергә? Авылда тракторларны сатып бетерделәр, комбайннарны сатып бетерделәр, нигә сточемет саттылар. Bir нәрсә анда. Хәзер син кайсы малың белән, кем белән барам кайсы булса да авылга, анда авылны күтәрергә. Шуның башым, это бар мышын уйларым бармы? Кем белән барасың анда? Кем баранда син авылга? Авыл юк. Ты еще соображай чуть-чуть, что ты говоришь. Бар, авыл бар, бетмәячәк, ярар. Кем анда син? Тракторында, комбайнында bir нәрсә анда синең. Хөкүмәт ул турыда уйлый. Уйлый, а син күтәрәсең аны хәзер. Күтәрәбез, күтәрмәсәк без бетәбез. Хәзер бетерәм, аннан соң ул инде менә без дебатлар оештырырга тиешләр, сөйләшергә, авыл бетәме, юкмы? Безнең газетта да, сайтта да можно конкретно бик интересная тема. Авыл бетсә, и дөньяда бетә, и Россиядә бетә. Ну, ул турыда уйлыйлар, уйлаячаклар, и әле тагын бер генә әйтәм, сүз менә шулай иттереп bir хуҗа табылырга тиеш, и bir хуҗаны сайлап куярга, и ул бөтен өстендә ул аны эшләп була. И эшләгән кеше эшләргә тиеш. Мин инде бай, мин шулай дип менә әйтәбез 20 ничә ел Нәүрүз үткәрдек, былтыр шатланганыйк, без вату бик матур үткәне, безне ваттык та, шуның белән бетте. Танкерлар китмәде. Танкерлар каядыр biz астына киттеләрме. Шулай итеп халык мине интектерә, эшләргә дә юк, бер үзем эшләп утырам, миңа апалар шалтыраталар, качан Нәүрүз була, качан без ватабыз. Мәйтәм, белмим, сайтка язалар, администрация әйтә, без дә белмибез. Кем белә? Ходай Тәгалә генә белә. Кешеләр бәйрәмгә, Сабан туйларны менә байлар бирмибез дип, машиналар биреп, ул инде юк сүз. Аны Туфан Миңлүн үлгәнче күпме тукыды, тыңламадылар. Машинаны менә Шамил әйтә, bir аның танышы bir yılına 25 машина алып кайта икән. Ул бит
әкият түгел. Так что рахмет минем билиберданы тыңлаган өчен, мин әйтмим, мин дөрес сөйлим дип. Ул истина уртада, ну һәр сөйләүдә ни бар? Әгәр дә миндә шунда изюминтасын күрсәгез, рахмет. Күрмәсәгез инде, ансы инде без үзебез